Тәүлекнең хәерле вакыты, хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич һәм коллегалар. Австралиядән кайнар-кайнар сәламнәр сезгә. Рөстәм Нургалиевич, минем сорау тәкъдим формасында яңгырар иде. Чит илләрдә яшәүче балалар өчен онлайн татар мәктәбе оештырып булмас микән? Чөнки чит илгә генә чит илгә киткәч, туган телнең кадере тагын да арта. Бу мәктәп онлайн онлайн мәктәп диалог формасында булса, бер яклы гына түгел, аны менә җырлы, балалар теле белән, уен, көлке шундый әкиятләр белән оештырса, оештырса, оештырырга мөмкин булса, бик яхшы, без бик шат булыр идек. Хәзерге вакытта безнең балалар Ютубтан Шаян ТВны карыйлар, бик яраталар. Бәлки, балалар өчен телевизион формада берәр нинди тапшыру эшләп булыр. Әмма ул, әйткәнемчә, бер яклы гына булырга тиеш түгел. Диалог формасында булса, чөнки мин үзем инглиз телен шул Zoom аша шулай өйрәнәм һәм бик файдалы. Минем менә шундыйрак сорау иде. Сезнең хәерле кичтер инде, хәерле, хәерле иртәме? Ай. Кич, да. Юк, бездә хәзер кичке сәгать 7. Кичке. Сез кайсы шәһәрдә? Мин Аделаида шәһәрендә яшим. Без булдык анда. Бик матур шәһәр. Әлбәттә, телне өйрәнү без төрле юлларны эзлибез. Әйтик, ана теле дигән безнең тел өйрәнү ни. Икенчедән, менә сезнең кебек фикер электрон мәктәп эшләргә, программа ясарга. Без аны өйрәнербез. Бу мәсьәләләрдә безнең хәзер Ахметов Марат Готов улы шөгыльләнә. Без аңа сезнең белән киңәшеп алырга, сезнең фикерләрне ишетергә. Мин уйлыйм, ул үзебезнең дә кайбер Россия өлкәләрендә дә файдалы булыр. Бу мәсьәлә белән шөгыльләнербез. Әйе, чит илдә. Чит ил генә түгел, Россия өлкәләрендә дә күп татар балалары бар. Анда татарча, татар телен өйрәнү мөмкинлекләре юк бөтен җирдә дә. Шуңа күрә без бу мәсьәләдә эшләрбез. Менә Ахметовка мин әйтермен, шушындый сорау бар, шушындый фикерләрне бергә сезнең белән фикерләшеп, ниндер юлын табырбыз. Бүгенге көндә менә күрсәт, бу пандемия күрсәтте, без электрон формада, аның сыйфаты барыбер теге бергә күзгә күз карап эшләүгә караганда азрак булыр, бәлки барыбер ул ниндер мөмкинлек. Ул мөмкинлекне кулланырга кирәк. Рәхмәт, рәхмәт сиңа, Рәхмәт, уңышлар сезгә.